Кичке 9 арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал. Хәзер булачак темалар хакында. Түбән Каманың қанлы иртәсе. Получивший ранение сотрудник полиции умер в машине скорой помощи. Полиция хезмәткәрләренә һөҗүм үлем белән тамамлана. Фаҗига хакында тулырак Нияз Рахман. Әти-әни баласын карамаса, әби-бабай оларны үзенә тәрбиягә ала аламы? Ограничение матери, отца в родительских правах. Это вопрос решается в судебном порядке. Кайнар линияга килгән сорауларны Шилпан Касыймов да тыңлады. Яңа төзелеп килүче мәктәп 1 сентябрьдә балалар кабул итә алырмы? Берничә көннән соң безнең уже кеше монда 500-гә якын кеше эшләячәк. Мәктәптәге төзелеш эшләре белән Илдар Сафиуллин да танышып кайтты. Дәүләт бүләге үз иясен таба, хезмәтеңә намус белән карасаң. Зур бәяне алу бер аны бит әле хакларга кирәк булачак киләчәктә. Үз һөнәрләрендә алдынгылар белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Қонлы иртә Түбән Кама шәһәрендә бүген котышкыч хәл килеп чыга полиция идарәсе янында билгесез ирод хукук сакчысына ташлана һәм бөтен кеше алдында берничә тапкыр пичак кадый. 33 яшьлек Динар Саматовны коткара алмыйлар. Хәзер тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Түбән Камадагы иртәнге фаҗига эзеннән Нияз Рахман материалы. Менә ул кадрлар иртәнге 10:15 минут Түбән Кама эчке эшләр идарәсе бинасы янында билгесез ир полиция хезмәткәре Динар Саматовка пычак белән ташлана. Бу хәл үтеп баручыларның машина камераларына ләгә телефоннарга төшерәләр. Хукук сакчысы егыла, ә бу кадрлардан күренгәнчә һөҗүм итүче икенче полиция хезмәткәренә яный башлый. Аны туктату өчен ул корал куллана. Шунысы билгеле, полиция хезмәткәрләре җинаятьчеләрне вакытлыча тоту изоляторы каршында басып тора. Алар янына килгән кеше белән ниндидер низак туа һәм ул пычак чыгара. Вакыйга шаһитлары һөҗүм итүче тамам ярсыган иде ди. Увидел, как мужчина бежит. Мин менә шушы урында туктадым һәм бер иратның теге якка таба йөгергәнен күрдем. Ул тукталыш янында туктап, кесәсеннән пычакка охшаган әйбер чыгарды һәм ташланды. Менә бу урында аны чәнчергә тотынды. Аннары ике хезмәткәр ярдәмгә йөгереп чыкты. Берсе китте, икенчесе ут ашырга мәҗбүр иде. Ике тапкыр атты. Пычак полиция хезмәткәренең муенына ләгә. Динар Саматовны район үзәк хастаханәсенә алып китәләр. Тик барлык ярдәм күрсәтүгә карамастан, ул реанимациядә ашыгыч ярдәм машинасында үлә. Аңа 33 яшь була. Хатыны 2 баласы кала. Көне буе вакыйга урынында Казаннан килгән тикшерүчеләр эшли. Әлеге эш Татарстан эчке эшләр министры күзәтүе астында. Свидетелем происшествия, коллега пострадавшего. Вакыйганың шаһиты булган икенче полиция хезмәткәре берничә тапкыр ут ашарга мәҗбүр була. Һөҗүм итүче үлә. Кызганыч зыян күргән хезмәткәрнең гомерен саклап кала алмыйлар. Хәзер һөҗүм итүченең кем икәнен ачыклыйлар. Кайбер мәгълүматларга караганда, һөҗүм итүче үзе кечкенә буйлы һәм якын чаңа 19-20 яшь була. Тикшерүчеләр исә хәзер аның кем булганын һәм ни сәбәпле әлеге адымга барганын ачыклый. Шунысын әйтергә кирәк, бүген көн дәвамында Түбән Камада хукук сагында торучылар көчәйтелгән режимда эшли. Юлларда полиция хезмәткәрләре кизү тора. Әлеге эш буенча җинаять эше кузгатылган. Тикшерү дәвам итә. Инде бүген кичкә Түбән Кама телевидениесе журналистлары һөҗүм итүченең 19 яшьлек шәһәр көллияте студенты булганын ачыклый. Нияз Рахман, Вадим Струминский, Евгений Лызаев, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казанда ирод һәм аның 2 яшьлек улы түбәдән төшкән кар астында кала. Бу хәл шәһәр үзәгендә үк Жуковский урамында була. Әлеге бина мәдәни мирас объекты булып санала һәм хәзерге вакытта анда төзекләндерү эшләре бара. Колодкин йорты хуҗасын бүген прокуратурага чакырттылар. Эшкә тикшерү комитеты һәм Казан башкарма комитеты да кушылды. Зыян күрүчеләрнең икесе дә хәзерге вакытта хастаханәдә. Хәзер тикшерү бара. Төбәдән кар төшеп узып баручыларга зыян салмасын һәм гадәттән тыш хәл килеп чыкмасын өчен бинаның хуҗасы чара күргәнме икәнне ачыклыйбыз. Аның гамәлләренә хукукый яктан бәя биреләчәк. Йорт хуҗасы бүген камерага аңлатма бирүдән баш тартты, шулай да җавабын язма рәвештә юллады. Жуковский урамында урнашкан объект City Estate оешмасы милкендә. Хәзер анда төзекләндерү эшләре бара. Тирә-ягы киртә белән әйләндереп алынган. Төзелеш корылмаларыннан ишелеп төшкән кар катламыннан зыян күргән кешеләрнең кайгысын уртаклашабыз. Аларның якыннары белән хәбәргә кирдек. Ярдәм кирәк булган чакта булышырга да әзер. Татарстан Франциянең Прованс, Альп, Лазурный берег төбәге белән хезмәттәшлекне арттырырга тели. Республика президенты җитәкчелегендәге делегация эшлекле очрашуга Марсель шәһәренә барды. Көн тәртибе тыгыз иде. Пландагы төп чара Франция Татарстан эшлекле форумында катнашу. Нинди өлкәдә багланышларны киңәйтү турында фикер алышканнары хакында алдагы материалда.
Яхталарга күмелгән портлары, борынгы кирмәннәре, тарихи биналары һәм музейлары белән дан тоткан кала. 2013 елда Европаның мәдәни баш каласы исемен яулаган. Шул ук вакытта сәнәгать зур үсеш алган төбәкнең баш каласы ул. Нәкъ шушы өлкәләрдә хезмәттәшлек итү турында Рөстәм Миңнеханов төбәкнең президенты Рено Музельге белән очрашуда сүз алып бара да инде. Спасибо вашей делегации, которые много приезжаете. Безгә килүегез өчен зур рәхмәт. Татарстан белән элемтәләрне киңәйтү буенча нинди эш алып барырга мөмкинлеген караячакбыз, чөнки шартлар җитәрлек. Татарстан Франция компанияләре белән күптәннән хезмәттәшлек итә. Әлеге исемлектә Прованс вәкилләре дә барлыкка килсә бары тик файдага гына Рөстәм Миңнеханов. Технопарке, les volets éducatifs. Échange, направление. Donc c'est les axes qu'on a discuté, qu'on a évoqués. Рено Музельге якын киләчәктә Татарстанга бару теләге булуын җиткерде. Республика делегациясе исә төбәкнең иң алдынгы предприятиеләре белән таныша. Airbus helikopters шуларның берсе. Кунакларга биредә ясалган вертолетларны күрсәтәләр. Рөстәм Миңнеханов үз чиратында компанияне Казан вертолет заводы белән хезмәттәшлеккә чакыра. Перед вами машина. Икенче оешма Технопарк. Ул шулай ук авиация һәм энергетика өлкәсендә эшли. Резидентлары алдынгы конструктор бюролары. Республика Татарстан. Татарстандагы технопарклар эшчәнлеге һәм сәнәгать өлкәсе турында республика җитәкчелеге форумда җиткерде. Президент Франция шкорларын хезмәттәшлеккә чакыра. Хотелось бы расширить наши контакты на региональном уровне. Республика, ваш регион, город прекрасный, вот Марсель. Үзара хезмәттәшлек турында Рөстәм Миңнеханов Марсель мэры урынбасары белән очрашуда сөйләшә. Ул инде быел ук Казанга кунакка килергә ышандырды. Médaille de l'Assemblée nationale française. Médaille национальной ассамблеи Франции. Ике яклы элемтәләр ныгысын өчен без җиң сызганып эшләргә әзер ди Жан Роатта. Моңа Мәскәү белән Марсель арасында туры авиарейс та ярдәм итәчәк. Наше сотрудничество, оно только будет позитивно для всех нас. Туристларны җәлеп итү өчен музейлар ничек эшли? Моны Европа һәм Урта диңгез цивилизациясе музеенда күрсәттеләр. Только видео, которое представляет танцы. Дөньяда ул бердән-бер бирдә борынгы ядкәрләрне дә заманча технологияларны да күрергә була. Шуны тыгыз бәйләнеш булганда гына цивилизацияләрнең тулы картинасын күз алдына китерергә мөмкин диләр. Ике төбәк тә тыгыз хезмәттәшлеккә өметләнә. Моңа шартлар да, мөмкинлекләр дә җитәрлек. Лейтенант Фулина Марат Хусаинов, Яңа Гасыр каналы. Кемдер гомер буе эретеп ябыштыра, кемдер 15 яшьтән үк рәсем ясап бөтен дөньяга таныла. Берәүләр исә республика предприятиеләренә энергия бирә. Бүген үз һөнәрендә иң алдынгыларга Кремльдә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Араларында табиблар да, укытучылар да, артистлар да бар. Орден һәм медальләрне Татарстанның дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үзе бирә. Лаеклы хезмәт сире нәрсәдә соң? Айгөл Бәдретдинова белеп кайтты. Елмаюы күңелләрне эретерлек, үзе ул гомер буе эретеп ябыштыра. Хатын-кызлар арасында сирәк һөнәриясе Галина Тахирова бүгеннән фидакар хезмәте өчен медале лауреаты. У меня аргон-дуговая сварка. То есть это такая мягкая, красивая сварочка, скажем так. Аккуратная, женская, да. 70 яшен тутырган хезмәт ветераны Рәшид Галимов гомер буе коллективлар белән җитәкчелек итә. Кешеләрне аңлый белергә кирәк, кадый булырга кирәк. Яратырга кирәк. Капитану юстиции Ахметову Рустему Максимовичу. Татарстанның атказанган юристы, иң алдынгы химик, коммуналь хуҗалык тармагында хезмәт куючылар, дәүләт бүләген алучылар үз мәшәкатьләре белән уртаклашты, теләкләрен дә җиткерде. ЖКХ только ленивый не ругает сегодня. Но однако без нас, в принципе, наверное, комфортное проживание населения очень сложно. Я очень хочу вас попросить своевременно оплачивать квартплату. Шигабуддинов Альфред Кашапович. Альфред Шигабуддиновның эшен Россия президенты билгеләп үтә, ул ил башлыгының мактаулы грамотасы белән бүләкләнә. Вил Усманов республика халкын 27 ел буе җыр-моңнары белән сөендерә. Бүгеннән ул Татарстанның халык артисты. Зур бәяне алу бер аны бит әле акларга кирәк булачак киләчәктә. Ул җырлы Илдус Әҗимов күлдерә, рәсемнәре аша. Шаян карикатурачысы бүгеннән атказанган сәнгать эшлеклесе. Аның хезмәт сире бер кемгә дә охшамау. Табигатьне ясыйлар, натюрморт, монда бит үзеңә кирәк уйлап табырга. Иң мөһиме һәр нәрсәдә сыйфат булсын ди дәүләт совет рәисе. Надо сделать так, чтобы наша продукция была качественней, чтобы наша продукция была чуть дешевле, конкурентней по цене. А за этим и рабочие места, и неплохая заработная плата, кто работает в этих отраслях.
Бүләк үз иясен таба, намус белән эшләсәң. Табиб, укытучы, артист кем генә булып эшләмәсеннәр, хезмәтләренә намус белән карыйлар. Шуңа күрә Кремльдәге тантанадан соң да көндәлек эшләренә таралыштылар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Казанның Соловейная роща торак комплексында яңа мәктәп төзелә. Ул 1200 укучыга исәпләнгән. Шунда ки, бу микрорайонда бик күп кеше яши, якындагы уку йорты исәптә торучыларны сыйдыра алмый. Мәктәп төзүне сорап, халык җыеннарга чыккан иде. Бинаның кайчан тапшырылачагын Илдар Софиуллин белеп кайтты. Әлегә монда кайда нәрсә буласын төзүчеләр үзләре генә белә. Шулай да корылманың заманча иркен уңай булуын чамалау кыен түгел. Бу мәктәпне төзү 1 миллиард сумга төшкән. Яртысыннан күбрәге федераль казнадан. Бер ничә көннән соң безнең уже кеше монда 500-гә якын кеше эшләячәк. Потому что уже җәйгә таба безнең кеше күбрәк булачак. Мәктәп 4 өлештән тора, башлангыч сыйныфлар өчен аерым бүлек каралган. Хәзерге вакытта мәктәп бинасы төзүчеләр тавышыннан мәш килеп торса, сентябрь аенда инде монда балаларның күңеле тавышыннан бина яңгырап торачак. Әлеге бинада уку өчен генә түгел, спорт белән шөгыльләнү һәм сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен дә бөтен мөмкинлекләр бар. Монда күргәнебезчә 2 бассейн, монысы зур сыйныфлар өчен булса, биредәгесе башлангыч сыйныф укучылары өчен исәпләнгән. Кыскасы монда тырышып уку өчен генә түгел, чемпионнар тәрбияләүгә дә зур игътибар бирелә. 1 ел элек монда яшәүчеләр уку йорты турында хыялланган гына, якындагы 35-нче мәктәп шыгрым тулы. Шуңа балаларны читкә йөртергә туры килгән. Мы уже так устали ездить на автобусе, что дети сами мучаются, говорят, почему у нас нет школы рядом. Бу хәлләрдән соң 1 ел узды. Хәзер сабыйлардан күбрәк әти-әниләр куана. Мәктәплек кирәк, чөнки монда балалар бик күп. Кирәк, обязательно кирәк. Чөнки балалар ерак кирергә тоже аларга неудобно. Олга таба бу тирәдә тагын 2 мәктәп төзелер дип ышандыралар. Действительно, данная школа потребность пока микрорайона не закрывает. Уку йортына ихтияҗ моның белән генә бетми әле. Бу торак комплекста йортлар төзелеп тора, кешеләр дә арта бара. Бу тирәдә тагын 2 мәктәп төзү планлаштырыла. Берсе янәшәдә үк булачак. Бу бинаның эше 70%-ка төгәлләнгән. 1 сентябрьдә яңа мәктәптә беренче кыңгырау чыңларга тиеш. Илдар Софиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. МЧС торак комплексында фатир көтүчеләре бүген хөкүмәт йорты каршына чыкты. 2-нче һәм 3-нче йорт хуҗалары объектны төзү бетерүне сорый. Бу хакта тулы материалны Реальное время интернет газетасында укыйбыз. Әти-әни баласын карамаса, әби бабай аларны үзенә ала аламы? Тәрбиягә алган бала акчасын ни өчен гаилә чыгымнарына тутарга ярамый? Якындагы бакчада урын булмаса, кая барырга? Бүген бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил бөтен республикадан шылтыратулар кабул итте. Иң кискен торган сорауларны исә Чулпан Касымов тыңлап кайтты. Вы по поводу опеки обращались? А я туда боюсь обращаться. А какой район вы? Скажите, пожалуйста. Нет, пока я не скажу, какой район. Олы яшьтәге әби бабай оныкларын үзләренә тәрбиягә алып, әти-әнисен хокукларыннан азат итүләрен сорый. Аның өчен саллы дәлилләре барлыгында сызыклыйлар. Это очень серьезный вопрос. Ограничение матери, отца в родительских правах. Это вопрос решается в судебном порядке. Куркырга кирәкми, кирергә кирәк, катнашырга, сорарга кирәк. Менә үзелебезнең килергә мөмкин була. Безнең яңа килергә була. Бу юлы Минзәләдән шалтыраталар тәрбиягә алынган 16 яшьлек балага социаль түләү һәм фатирга чират туры мәсьәләләре белән кызыксыналар. Если ребенок у вас является получателем пенсии, эти средства, они являются имуществом ребенка, и опекун закон не имеет на них права. Көннең беренче яртысында гына да 40-ка якын мөрәҗәгать кабул ителә. Сораулар булса, кайнар линия көнендә генә түгел, башка эш көннәрендә дә шалтыратырга була. Балаларның үзләре белән дә очрашулар һәр даим алып барыла, ди Гүзәл Удачина. Мы с ними общаемся. Без мәктәпләргә, балалар йортларына һәм башка үзәкләргә барабыз. Балаларның борчыган сорауларын үзләреннән ишетәсебез килә. Алар арасында зарланучылар сирәк. Если мы видим... Баланы гаиләдә җәберлиләрме, мәктәптәме, узып баручы яисә күршесе кыерсытамы? Буларның барысына да битараф калмыйбыз. Кирәкле органнарга мөрәҗәгать итәбез. Апрель аенда узачак кайнар линия диспансерлаштыру һәм хәрби хезмәткә язгы чакырылышка багышланачак. Чулпан Касымова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Балалар бакчасы ачылырга күп калмады. Питереш районының Царево торак комплексында яшәүче әти-әниләр атна башында безнең редакциягә мөрәҗәгать иткән иде. Балалар бакчасы сентябрьдә үк ачылырга тиеш булган. Ләкин ниндидер документ әзер булмау сәбәпле ачмыйлар. Материал эфирга чыкканнан соң Җир һәм мөлкәт министрлыгы 160 урынга исәпләнгән бакчаны дәүләт реестрына кертү һәм аны Питереш районына тапшыру карарын әзерләгән. Димәк, ачылырга да күп калмады.
Саранский шәһәре депутатлары аз киремле гаиләләрнең балаларына бакчага йөргән өчен түләүне 100 сум күләмендә билгеләде. Бу киреме яшәү минимумыннан ким булучыларга кагыла. Язманы исә Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Балык тоту куркыныч, әмма бездә халык üzülми. Җибегәнчә бу метр безне буритып бетер бу. Ни өчен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бүген рейдка чыгарга мәҗбүр булды. Лаиш районыннан Руслан Сындинов. Чын яз кайчан киләчәк? Кәефләр бик шәп, җәйне көтәбез инде яздан соң. Синоптиклар фаразларын Райля Вәлиуллина белеште. Тар юллар, шықыр-шақыр һәм шақырымнарга сузылган бөкеләр, Салмачы, Киек, Привольный, Вишневка бистәләрендә яшәүчеләр транспорт чолганышында. Бөкеләрдә утырмас өчен халык эшкә берничә сәгатькә иртәрәк чыгарга мәҗбүр. Проблеманы хәл итәләрме? Тулырак Руслан Хөснетдинов. Ужасно стала дорога, вообще невозможно ездить. Ордыра инде бераз. Ордыра шул. Салмачы бистәсендә яшәүчеләр иртән иртүк бөкедә барысы да тар юлдан Казанга таба бара. Шықыр-шақыр аркасында тизлекне киметергә мәҗбүрләр. Каждый день по полчаса. Көн саен ярты сәгать 35 минут вакыт бөкедә үтә. Юллар шул кадәр начар, әкрен йөрергә туры килә. Артур Трошигин Салмачы бистәсендә 8 ел яши. Бөкегә эләкмәс өчен яшәү рәвешен үзгәртергә туры килә. Просто выезжаешь за 1,5 часа на работу. Раньше вообще за 2-3 часа выезжали. Проблеманы Кулгай урамындагы 4 полосалы киңәйтелгән юл хәл итәргә тиеш була, ләкин ул да машиналар белән тулы. Шәһәр янында йортлар күп төзелә, автомобильләр саны да арта. Из-за плохих дорог люди тормозят, объезжают ямы, из-за этого и скапливаются пробки. Шәһәр мэриясында бөге проблемасы турында беләләр. Заманында бистә йортлары рәсмиләштерелмичә генә төзелә. Үзәк урам шәһәр кагыйдәләрен исәпкә алмыйча барлыкка килә. Юллар да тар, автобус полосалары да юк. Шуңа да юлны яңартырга кирәк, әмма бюджетта моңа акча юк. Бу эшләрне башкару өчен проект сметасы булган документация ясарга кирәк. Агымдагы елда бүлеп бирелгән финанс хисабына ремонт башкару мөмкин түгел. Шулай да машина йөртүчеләрне шатландырырлык хәбәр бар. Шәһәр хакимияте шандырганча, быел шыкырларны ремонтлап, юлны тигезләргә җыйналар. Руслан Сындинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Исегезгә төшерәбез, безнең хәбәрләр хезмәтенең WhatsApp-ы бар. Яңалыкларыгыз булса, сездә 898-74-21-01 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Хәбәрләрегезне язып та, фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Татарстан сулыкларында боз күзгә күренеп юқара, әмма кармак салучылар саны кимеми. Бүген куткаручылар Чулманның халык күп җыела торган урыннарына чыкты. Кисәтәләр, алтын кагыйдәләр язылган белешмәләр тараталар. Тик ни өчен бозда утыручылар гына киңәшләргә колак салырга теләмисең? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Көн яктыра гына коткаручылар инде елга өстендә. Балыкчылар алардан да иртә торган. Хәзер көндез температура 5 градуска кадәр күтәрелә. Боз юқара. Чистый лед 19 сантиметров. В реальности снега плюс 50 сантиметров, но это не лед. Халыкны кисәтергә коткаручылар көн сайын чыга, гадәттә алар балыкчылар төркем утырган урыннарга киләләр. Бүген көн бик тә томанлы, минем арттан 200-300 метрдан бөтенләй бер нәрсәдә күренми. Шуңа да балыкчыларның кайда күпләп утырганын менә шушы пилотсыз аппарат ярдәмендә күрәләр. Күп тә үтми җайланма кара тапларны күреп ала. Балыкчылар бу кармак салырга, хәтта төрле техника белән килергә дә курыкмаганнар. Җибегәнчә бу метр безне буритып бетер бу, менә буритып кара, ана барашкадан дальше керә. Булса ю бер моны хәллек инде боз калса да уже сомневаться. Бу, наверное, ахыргы көннәр булыр инде, наверное. Әлтә киләчәксезме соң бу? Юк. Все. Эшләр китәде, башлана уже. Боз каткан җирдән башлап Татарстанда 3 кеше су астына китә, 20 балыкчыны коткарып калалар. Несмотря на то, что күпләр боз катламы 80 сантиметр дип уйлый, ләкин ул алай түгел. Боз 4 өлештән тора, төп өлешенең калынлыгы нибары 20-25 сантиметр. Кояшлы көннәрдә ул тагын да юкара. Боз катламы 7 сантиметр калгач, елгаларга чыгу катгый тыела, балыкка алданып кагыйдәләрне үтәмәүчеләрне административ штрафка тартачаклар. Лаиш районыннан Руслан Сындинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Сынамышларга түгел, түгел фактларга таяналар. Табигать сагында торучыларда икеләтә бәйрәм, бүген бөтен дөнья су байлыклары, иртәгә исә метеорологлар көне. Шул уңайдан киләсе язга фараз бирделәр. Атна ахырында һава торышы нинди була? Тулырак Райля Вәлиуллина. Казан зоопаркында яшәүче Фама исемле аю яз исен беренчеләрдән булып туйган. Ул ноябрьнең 2нче яртысында йокыга талган иде. Фама үзен яхшы хис итә, рәхәтләнеп тамагын тудыра ди зоопарк хезмәткәрләре.
Яз килүнең тагын бер билгесе кара каргалар, башкаладагы парк һәм скверлар хәзер Саврасов картинасын хәтерләтә. Яз килә дә китә. Календар битләрендә генә түгел, күңелдә дә яз җылы кояш башкала халкында сагындырган. Кәефләребез бик әйбәт, язгы настроение. Җәйне көтәбез инде яздан соң. Кеттек инде, кыш буе кеттек. Сегодня пасмурно. Бүген көн болытлы, әлбәттә, менә кичә кояш чыккач кәефләр тагын да күтәренке иде. Көн җылына инде бияләй дә кимибез хәзер. Татарстан гидрометеорология үзәге мәгълүматларына караганда, былтыр март елның иң салкын айы булган. Быелгысы исә киресенчә аномаль җылы. Барысына да циклоннар сәбәпче. Мартның 1-10 көнендә температура нормадан 5 градуска арткан иде. Әле дә салкын һава массалары килеп керер дигән куркыныч юк. Әмма явым-төшемнәр, кар, юеш кар, кайбер районнарда хәтта яңгыр булыр дип көтелә. Җирдә әйтелгәнчә, табигатьтә начар һава торышы юк. Якындагы берничә көндә температура 3-4 градуска югарырак булачак дип кисәтә синоптиклар. Әмма юлларда бозлавык, шуңа күрә дә иң мөһиме яз күңелләрегездә булсын. Раилә Вәлиуллина, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Режиссер ул укытучы да, педагог та булырга тиеш. Артистларны дөрес сайланган әсәр белән җәлеп итәргә кирәк. Бүген төрле төбәкләрнең халык һәм үзешчән татар театрлары вәкилләре Фәрит Бикчәнтәевтән мастер-класс алды. Труппа зур булмаган район авылларда ничек итеп күләмле классик әсәр куярга һәм әлбәттә халык театрларының төп проблемасы финанс җитмәү, кызыксындыру чаралары булмау мәсьәләсен күтәрделәр. Шулай да бюджеты зур булмаган театр төркемнәре дә фестивальләрдә зур уңышларга ирешә. Халыкны һәм үзешчән татар театрларын бүген ниләр борчый? Аларның тел һәм милли мәдәниятне саклап калудагы рольләре хакында тулырак шимбә көнне адымнар тапшыруында карагыз. Чыгарылышыбызның гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Үтә дә сөенечле хәбәр. Безнең кызыбыз Алинда Захитова чемпионлыкка иреште. Киренке идеме көрәш? Әйе, искиткеч киренке һәм монда төп көндәш дип аның үзен әйтергә кирәк. Менә үзен җиңә белеп, дулкынлануны, үзенең бөтен осталыгын күрсәтеп, ул безнең барыбыз өчен дә горурлык булды. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Илсия Бәдретдинова, Венера Ганиева, Ильсаф, Резида Шарафиева, Зөбәр Хәйретдинов, Рәсим Низамов, Гөлназ Асаева, Раяз Фасихов, Ришат Фазлиәхмәтов, Рөстәм Закиров, Закир Шахпан, Әнвәр Нургалиев һәм башкалар. Концерт түгел, могҗиза. 29 март. Пирамида. Приглашаем вас на гала-концерт первого международного фестиваля-конкурса имени Альфии Авзаловой. 30 марта, 18:00, Москва. Концертный зал Измайлова. Апрельнең 3-сеннән 6-сына кадәр Камал театры Яршаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрендә гастрольләрдә. Афишада иң популяр спектакльләр һәм премьералар. Билетлар Камал театр сайтында, Энергетик мәдәният сарае һәм халыклар иҗаты йорты кассаларында. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомрә кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Шаян ТВ, Домруда 32, МТСта 558, цифрлы мультиплекста 26, Таттелекомда 23 каналда, өйдә, юлда, онлайн режимда. Шаян ТВ һәр кайда. Заманча тәкъдим итә. Елның иң дәртле концертларының берсе музыкаль Сабантуй. Тарихта беренче тапкыр Текә йолдызлар, кайнар хитлар, күңелле тамаша, бию партеры. Әнвәр Нургалиев, Фирдус Тимаев, Гүзәл Әхмәтова, Элвин Грей, Гөлназ Асаева, Рифат Зарипов, Калида Бигичева һәм башкалар. 13 апрель Казан, Уникс, 14 апрель Мәскәү, Крокус Сити Холл. Музыкаль Сабантуй. Син бу тамашаны күрергә тиеш. Безнең белән бул. Билетлар кассирлыктару һәм заманча ныктару сайтында. Яшьләү 6+. Гузель Уразова в Кремле. 30 марта вас ждут Витас, Дина Гарипова, Сагдиана, Айдар Галимов, Ильсия Бадридинова, Элвин Грей и балет Тодес. Спешите купить билеты. Гузель Уразова в Кремле. 30 марта вас ждут Витас, Дина Гарипова, Сагдиана, Айдар Галимов, Ильсия Бадридинова, Элвин Грей и балет Тодес. Спешите купить билеты. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Новое ледовое шоу Ильи Авербуха. 24 апреля. Татнефть-арена.
Милләттәшебез Алина Захитова фигурлы шоу буенча дөнья чемпионатында алтын медаль яулады. Япониядә узган ярышта ул кыска программада һәм ирекле программада 237,150 балл туплаган. 2020 елда фигурлы шоу буенча дөнья чемпионаты Монреалда узачак. Алина Захитованың спорттагы бу зур җиңү уңайыннан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та котлады. Сезнең осталыгыгыз, максатчанлыгыгыз һәм көчле рухлы булуыгыз зур хөрмәткә лаек. Сезнең белән бергә горурланабыз һәм шатланабыз диелә президент котлауында. Саба районында бүген өстәл теннисы буенча Нургали Миңнехановның якты истәлегенә башланган бөтен Россия күләмендәге турнир башланды. Традицион спорт чарасы от казанган урманчы, мактау билгесе һәм Октябрь революциясе орденнары кавалеры Нургали Миңнеханов истәлегенә багышланган. Ачык шәхси командалы турнирда 200 спортчы катнаша. Ярыш кысаларында Татарстан авыл районнары спортчылары арасындагы турнир һәм Россиянең иң көчле теннисчылары арасында көч сынашулар була. Нургали Миңнеханов истәлегенә багышланган өстәл теннисы буенча ил күләмендәге турнир Россиянең спорт остасы дигән мактаулы исемгә ия булу өчен сайлап алу ярышлары да булып тора. Болгариядә бөтен Европа күләмендәге уеннар башланды. Татарстан тэквондочылары беренче көннек берничә медаль яуларга өлгерде. Сергей Кирсанов 58 килограммга кадәр авырлыкта алтын медаль белән бүләкләнә. Эмиль Алиев 74 килограмм категорияда чемпион исеменә лаек. Алена Мирнёк та пьедесталның беренче баскычына күтәрелде. Әлеге спортчыларның өчесе дә Чаллыдан. Моннан тыш Глеб Хомяков белән Глеб Комлев, Анна Казарновская һәм Валентина Ступакова да көмеш медальләр белән бүләкләнде. Универсиададагы алтын медаль һәм сезон дәвамындагы югары күрсәткечләр Динамо Казан туплы хоккей командасы узган сезонга нәтиҗәләр ясады. Динамо Казан туплы хоккей командасы волейболында уста итеп уйный. Урамда шактый җылы булганлыктан спорт залында күнегүләр үткәрәләр. Сезон төгәлләнү ул әле әзерлекне туктатырга дигән сүз түгел, һәр чак яхшы формада булырга кирәк. Универсиада чемпионы исемен яулаган Владислав Веселов җиңү тәмен яхшы белә. Эмоции самые лучшие. Кәефләр бик яхшы, зур шатлык күңелдә. Минем университетта җиңү яулауыма барысы да бик шат. Бөтен дөнья кышкы университетында Динамо Казан клубының баш тренеры Ильяс Хандаев устаз буларак чыгыш ясады. Динамоның плей-оффка чыгуы үзүк яхшы күрсәткеч. Ширек финалда безнекеләр төп көндәш булып саналган Мәскәүдәге адашларын җиңде. Яңа сезонга әзерлек бүгеннән үк башлана. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы ял көннәрегез матур үтсен. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньякын чыгышта кар явуы көтелә. Температура 2 градус. Шимбә көнне республикабызда урыны белән карлы яңгыр явачак. Көндезге сәгатьләрдә температура плюс саклана. Төньякын чыгышта температура 1 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделә, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелә. Температура шулай ук 2 градуска кадәр. Якшәмбе көнне иртән урыны белән куе тумандагы да әйтә синоптиклар. Шимбә төньяк көнбатыш, Арчак, Мара, Балтачта болытлы һава. Җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемле һәм болытлы һава көтелә. Күңелдәге кояш якыннарыбыз кулында диләр халык әйтемнәрендә. Ул һәр чак якты булсын иде. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Җитәр авыртуга түзәргә. Доктор Остка языл. Авыртусыз һәм операцияләрдән башка умыртка баганасын һәм буыннарны дәвалау. Луидар Казан автоүзәге газ автомобильләрен сату һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча Татарстанның рәсми диләре. Бары тик газ Луидар автоүзәгендә өр яңа автомобиль сатып алганда 318 мең сум акчагызны янга калдыра аласыз. Белешмәләр өчен телефон 8 800 22 402.
Башкалабыз Казанда кар явачак. Температура 4 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 81%. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять СМУ-12 компаниясе. Отышлы бәягә бер яисә 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыз. Идел буенда кирпеч йортта аерым җылыту системалы әзер квартирлар Приволжский трак комплексында. Телефон 561 08 81. Жилой комплекс «Приволжский» – это уютные квартиры с индивидуальным отоплением в экологически чистом районе Казани. Звоните 561 08 81.